Маскалар бар, һәм алар җитәрлек, бәяләре кыйммәт түгел. Дәүләт шелтәрләренә караган бу даруханәдә антисептикларга да кытлык юк. Бездә хлоргексидин бар, ул җитәрлек дәрәҗәдә халык сатып алырга мөмкин. Тормыш өчен кирәклек һәм мөһим булган даруларга бәяләр күтәрелмәде, ди Илдар Закуанов. Әгәр дә гражданнарда шик туса, даруханәнең сатып алучы почмагында күрсәтелгән телефон номерына шалтыратып, кирәкле мәгълүматны алырга мөмкинлеге бар. На лекарственный препарат, который перечень. Россия Федерациясе тарафыннан расланган исемлеккә кергән дару препаратларына бәяләр теркәлгән. Безнең программа аларга бәяне күтәрергә мөмкинлек бирми. Башка даруларга да регламент саклана. На остальные лекарственные препараты. У вас наличие маски есть? Маски у нас начали поступать. Бу даруханәдә товарны турыдан-туры складтан алалар. 3 көн сайын дару препаратлары килеп тора һәм шунда бәяләр дә формалаша. Соңгысы җитештерүчегә бәйле, ди даруханә мөдире. Если поднимается цена... Әгәр дә бәяне җитештерүче күтәрә икән, бездә дә ул бәя күтәреләчәк. Хәзер ул җитештерүчеләргә нык бәйле. Мәсәлән, элек салкын тиюгә каршы Арбидол даруы 200 сум тора иде. Җитештерүче сату бәясен 400 дип куя икән, без аны түбән бәядән 200 дип куя алмыйбыз. Азык-төлек һәм көндәлек товарлар сатыла торган сәүдә үзәгенә юл тотабыз. Биредә Татарстанда җитештерелгән продуктлар белән кызыксынабыз. Алар кибеттә җитәрлек, киштәләр төрле ярмалар белән тулы, һәм бәяләре дә кесәгә сугарлык түгел. Товарлар җитәрлек объемда, һәр көнне килеп тора. Килгән товарны вакытында полкаларга урнаштырырга тырышабыз. Бәяләр шушук, сизелмәде. Арта бәяләр. Дөрес ипигә арткан югы. Шунсына ярмалар артты. Сөтләр артты. Бөтен нәрсә артты. Нәкъ менә бәяләрнең үсү-үсмәвен район җитәкчелеге контрольдә тота. Аның буенча атна саен мониторинг үткәрелә. Без һәр вакыт бәяләргә мониторинг үткәрәбез. Шулай ук бу бәяләр күтәрелүгә дә кагыла. Билгеле бер товарларның исемлеге бар. Бу азык-төлеккә һәм беренче кирәкле товарларга кагыла. Аларның бәяләре күтәрелмәсен өчен гел тикшереп торабыз. Һәм әлеге мәгълүматны Сәнәгать министрлыгына, шулай ук Татарстан Республикасы монополиягә каршы федераль хезмәт идарәсенә җибәрәбез. Әгәр дә бәяләр күтәрелү сизелә икән, әлеге идарә бу оешмаларга тикшерүләр үткәрә. Әгәр дә кибетләрдә бәя кискен арткан чиракны күргәндә, гражданнар район икътисад бүлегенә шалтырата ала, ди Руслан Шәмсетдинов. Без тикшерүләрне үткәрәчәкбез һәм чаралар күрәчәкбез.